Концепция буенча төзекләндерергә җыйналар. Шул ук вакытта башкаланың төп урамына киләчәктә милли үзенчәлек кертерләрме? Илгиз Шәкуров бу атнада Бауманны әйләнеп кайтты. Ул анда хәзер милли мөхит таба алдымы? Бауман Казанның нәкъ үзәгендәге җәяүлеләр урамы. Тарихка күз салсак, ул башкаланың иң борынгы урамнарының берсе. Казан ханлыгы чорында ук барлыкка килгән. Без урамны бер башыннан икенчесенә кадәр йөреп чыгачакбыз. Шәһәргә килгән туристларның күпчелеген биредә очратасың. Узган ел Казанга 3 миллион турист килде. Алар Бауманга кирмичә калмагандар. Очень много сувенирных лавок. В окошках все видно. Все, что можно приобрести. Название на татарском языке очень привлекает внимание. Прям обращаешь внимание, чтобы прочесть. Ну и чистота и красота. Күз беренче чиратта элмә такталарга төшә. Менә сувенирлар кибетенең берсендә татарча язганнар. Тик күршесендә рус һәм инглиз телләрендә генә. Элгәрәк ничектер инде сизеләдер. Кебеге хәзер бик анхатлык шикелле түгел миңа без карап киләбез әкренә бөтен җирне. Мотор бик рәхәт, но татар мөхите бигүк түгел дип әйтермен мин. Менә татар мөхитен көчәйтеп җибәрү өчен нәрсә эшләп булыр иде сезнеңчә? Әзер шундый татар җырлар яңгырап торса, менә монда бизәнү эшләрендә дә татар бизәкләре булса. Баумандагы милли мөхитле урын дип китап кибетен атарга була. Ул кунакханә бинасында урнашкан. Гомумән бу тарихи яктан әһәмиятле бина. Элек монда матбугат йорты урнашкан иде. Туристлар инде күбрәк керәләр. Безнең якларга менә шушы Бауман легендар Бауман урамына үткәндә, әлбәттә безнең кибетне урап узмыйлар. Балалар китабы бик күп безнең менә кызыксыну ята. Шулай тарихи китаплар, шулай инде матур әдәбиятта. Ике бабай утыра, ике скульптура. Больше бер нәрсә күренми особо. Ну шак-шак кибетләре татарча җитми. Татар музыкасы, менә бер дә татар музыкасы ишетелми. Песидә түбәтә кигән бабайда атта күрдек. Ул халкыбыздан аерылгысыз булган, ләкин аның ни өчен пәлтә кию генә аңлашылмый. Не знаю насчет национального это или нет, я, может быть, еще просто не почитал. Там у вас там стоит крутой конь, вот, классная штука. Потом на асфальте были звезды с национальными, я не знаю, кто это, певцы, наверное. Бауман урамындагы әлеге йолдызлар аллеясы 2003 елда ачылган. Анда танылган 6 татар сәнгать әһленең исемнәре язылган. Әлеге йолдызлар турында төрле фикерләр һәрвакыт ишетелеп тора, әмма аларның җирдә ятуы гына үзгәрешсез кала. Бу йолдызлар инде таушалып, яргаланып беткән, яңартасы килә. Алга атлыйбыз һәм каршыбызда танылган чәй йорты. Бауманда яңа кафелар ачылып кына тора. Чәй йорты монда күптән һәм ул Бауманның бер милли ноктасы булып кала әле. Димәк, татар ашларына ихтыяҗ бар, тик бер читендә шаурма сата башлаганнар. Чәй йорты каршында татар ашлары йорты. Ул инде берничә ел элек ябылган иде. Һаман эшләми булып чыкты. Кайчандыр яңгырап торган татар җырлар да ишетелми. Аның каравы төрек товарлары кибетеннән төрек җырлар бар җиһанга тарала. Бауман урамы буйлап барганда төрле телләрдә белдерүләр һәм музыка ишетү гадәти хәл. Тик менә татар ашлары тәкъдим итә торган туклану ноктасына килеп җиткәч, без кабат тынлык белән очраштык, гәрчә аларның да моны эшләргә мөмкинлекләре булса да. Баумандагы фонтан да татар фольклоры бизәкләрен саклый. Менә Габдулла Тукайның суанасы. Ләкин туристлар аның нинди герой икәнен белмичә дә кайтып китәдер. Янәшәсендә аңлаткан бер генә язма да юк. Хәзер генә әле без үзебездә ашап чыктык мөселман столовыйында. Татарча мөхит бар, матур итеп бабай чыгып утырган урамга. Карыйбыз, татарча сөйләшеп үтәләр кешеләрдә. 1885 метрлы Бауманны без буеннан буена йөреп чыктык. Урамның түрендә Тукай геройлары белән бизәлгән сәгать тора. Монда яңартканда саклыйсы да, өстисе дә әйберләр бар әле. Ну, мне кажется, может интересно какие-нибудь фигуры поставить, в национальных костюмах, может быть, какие-то поставить такие миниатюрки, знаете, старой Казани, когда она раньше была, еще до того, как ее перестроили. Илгиз Шәкуров, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы.